Коронавирус белән каты авырган кешеләргә ничек тернәкләнергә, сулыш органнарын ничек сакларга, кабат яшәргә омтылышны кайтарырга. Илнең иң яшь шәһәре Иннополиста тернәкләнү курслары ачылды. Курсларга йөрүчеләрнең фикерләре белән хәбәрчебез дә кызыксынып кайтты. Миңа бик тә авыр булганда. Бик тә инде. Мен даже тұрып утыра алмадым. Мәдинә Габдрахманова иркенләп сулыш алу теләген әнә шулай искә ала. Коронавирус белән авырмын дип һич тә уйламаган. Башта мәкерле җирдән өендә 10 көн дәваланган. Аннан хастаханәгә салганнар. Үпкәсенең 75% ковид йогышы белән зарарланган. Эштән дә эшләп кайттым да инде. Иртәгә тора алмыйм. Башы әйләнә бик каты. Давление үлчәп карадык, давление бик каты күтәрелде. Шуннан соң инде аннары скорый чакырттык. Скорый чакырттык да мине Сетмой больницага салдылар. Иммунитеты көчле булган. Шулай да тернәкләнүе җиңел түгел. Иннополиста тернәкләнү курсларын уза. Һәр иртә сулыш органнарына күнегүләр ясау белән башлана. Вирус йогышы нәтиҗәләрен алдан фаразлавы кыен. Кайберәүләргә психолог ярдәме кирәк. Хастаханәдә дәваланганда куркып, өметсезлеккә бирешүчеләр дә очрый. Әйе, психик яктан өметсезлеккә бирешеп, дәвалануга ышанычлары югалган авырулар да бар. Аларга булышабыз. Авыруларны физик яктан гына түгел, психик яктан да дәваларга туры килә. Хәзер Иннополис поликлиникасында көн сайын дистәләгән кеше тернәкләнә. Өлкәннәрне дә, яшьләрне дә дәвалыйлар. Коронавирус аларны да кызганмый. Үзәк Казанның җыенчы хастаханәсенә карый. Юлламаларны шунда бирәләр. Мәдинә Габдрахманова дәвалау курсын тәмамлап килә. Төрле беткәч, ковидтан прививка сатырга уйлый. Хәзер аның өчен яшәү өметле мизгелләрдән тора. Мәйтәм, минем балаларым бар, мин аларга кирәк, мәйтәм. Аннан соң инде иптәшем бар, мәйтәм. Мин мәйтәм, нишләп үлеп китәргә тиеш. Мин мәйтәм, яшәргә тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.